Замандаштар, хөрмәтле укытучылар, абруйлы жюри әгъзалары һәм сакырылган кунаклар. Ошо сәхнәлә сыгыш яһауым өчен сикһез шатман һәм горурланам. Башкорт теле минең өчен һәрвакыт якын һәм кадерле булды. Олимпиадага әзерләнгәндә бай тарихлы халкымның телен, мәдәниятен, әдәбиятын өйрәнү миндә һәрвакыт кызыксыну уятты һәм илһамландырды. Гаиләлә тәрбияле, башкорт теленә һөю тәрбияләгән өчен ата-әсәемә, укытучыларыма, Айгөл Әнвәр кызына, Айгизә Рәвил кызына, Баймак каласының 4-нче лицейның администрациясенә сикһез рәхмәтлемен. Урын алмадым дип, бер дә кәефегез төшмәһен, чөнки Олимпиадага әзерләнгәндә һез бик күп мәгълүмат белдегез, туган телегезне тагы төплерәк өйрәндегез. Олимпиадага урын алу ул һездән алган белемегезне тикшерү генә, иң мөһиме ул һездән үз-үзегезне еңү һәм үзеңне еңү ул күпкә катмарлырак. Шуңа күрә телһөярләр һезгә бирешмәскә, тагы да югарырак максатлар куярга теләр идем. Һәм шулай ук мөмкинчелек менән кулланып, ошо Олимпиаданы югары кимәлдә оештыручыларга, абруйлы жюри әгъзаларына сикһез рәхмәтемне белдерәм. Зур рәхмәт.